Байдың нужаны танығаны. Башқұрт халық әкияті. Bir авылда ярлы крәстиян яшәгән. Көндәрдән бер көнде алама киендәрен кигән дә агас китергә киткән. Азрак эшләгәс, буның янына пар ат еккән бай килеп туктаган. Ни хәл? Яхшы гына. Һин ниндәй көс менән булай агас китәһең? Нужа киттерә баягай. Нужа? Кайда ул? Бында булһа күрһәт әле. Ничек була икән ул? Мөмкин. Ана, калку елгә һелкенеп бер агас тора бит. Ие, тора шул. Ана шул нужа була инде. Һин уны безгә күрһәт әле. Була ул. Китәләр булар. Калку урынга барып биткәс, бай аттарды туктаттыра ла, хезмәтчесе менән нужаны якынданрак карарга китә. Бай кире килһә, йөк бар, пар ат менән крәстиян юк. Ике агастан санау рәвешендә бер нәмәтмәләп алып, йөкте шуга һалып, бай тәртәгә егелеп, хезмәтче арттан этеп кайтып китәләр. Шулай ызаланып кайтып килгәндә, буларга каршы теге крәстиян сорай. Ул икенче кием киеп сыккан була. Байды йөкте ничек итләнеп тартканын карап тора ла, "Кара әле, бай, ниндәй көс менән бу йөкте тартаһың ти?" "Уны мин тартмас инем дә, нужа тарттыра шул", дигән бай.